Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Индус әфәнде, менә без сезне кичкенә вакыттан бирле телевизор экраннарында күреп беләсез, әйме? Гаҗәпләнеп куйдым, менә сезнең турында мәгълүмат җыя башлагачын 80 яшь тулган икән. Бу бит инде бик зур һәм мөхтәрәм даты. Менә шул мөхтәрәм датаны ничегрәк каршы алдыгыз? 80 яшь, әлбәттә, кеше гомере өчен зур вакыт. Ләкин мин ничектер сизми дә калдым. Ул аны шулай булуына гаилә гаепле микән, әллә эш гаепле микән, төгәл генә әйтә алмыйм, бәлки икесе дә бергә булгандар. Менә шу 80 елның битендә мин 50 елдан артыгын Татарстан телевидениесендә уздырдым. Ялгышмасам, сез 1963 елдан бeri телевидениедәме? Әйе, 63 елдан ул вакытта телевидениенең яңарак кына ачылып килгән чагы иде. Кешеләр менә телевидениенең нәрсә икәнен белеп тә җиткермиләр ул вакытта. Рәсем ул газета, мәсәлән, газета битендә ул анда нәрсәдер язалар. Аны кеше үзе аерым укый ала. Радиода булса кеше тыңлый. Әмма телевидениедә булган вакытта менә шулай сезнең белән мин сөйләшеп утырган кебек кара-каршы сөйләшергә кирәк. Бу инде журналистлардан бик зур җаваплылык сорый иде. Сорый иде дип хәзер дә шулай инде ул. Аннан соң килеп кирдегез сез телевидениегә. Телевидениегә килеп керү шыраклы булды дип әйтик миндә. Ул вакытта районнарны берләштерү заманы башланып китте. Мин ул вакытта инде Апас районында комсомол райкомының беренче секретарь булып эшләйдем. Димәк, райкомны бетерделәр инде, районда бетте. Тәтиш белән бу районнарга күчерделәр. Һәм шул вакытта мине Волоколамска комитетыннан менә Татарстан телевидениесенең яшьләр редакциясенә чакырдылар инде. Чакырдылар, күчерделәр дип әйтим, кайсын әйтсәң дә адрес булыр. Һәм шунда 63 елның майыннан телевидениедә эшли башладым. Башта шактый озак кына яшьләр өчен тапшырулар редакциясендә, аннары әдәби драматик тапшырулар редакциясендә һәм пенсиягә чыккан вакытта, ялга чыккан вакытта нәфис тапшыруларның баш редакторы булып эшлидем. Менә шулай итеп 80 ел һәм шуның 50 елы шушы телевидениедә узып киткән. Менә экран каршына чыккан беренче көннәрегезне, беренче мизгелләрне хәтерлисезме? Беренче мизгеле мин әле Апас районында эшләгән вакытта шул дусларым янына телевидениегә килгән идем. Хәбәрләрдә эшләүче бер иптәш, әйдә әле менә татарча безгә татарча сөйли белә торган кеше кирәк дип әйтте дә, материал әзерләй башлады. Анда ул елларда авыл хуҗалыгын тикә күтәрү вакыты бара иде инде. Яшьләрне авылда ныклап беркетеп калдыру, менә шул турыда сөйләвем сорадылар инде. Шуннан соң без утырып текстны яздык. Текстны яздык, ул бер 3 битләр чамасы булган иде. Редакторыбыз инде бер дә кызганмыйча сызгалап кыскартып бетерде. Мен бер бит чамасы калды ул. Мен иртәдән кичкә кадәр, иртәдән көндездән кичкә кадәр шуны ятлап бирдем инде. Силәргә кирәк, әйтәләр, укырга тырышма, карап сөйлә. Шуннан соң ярар, ятладым, сөйләдем, мактадылар. Күп мөддәт вакыттан соң яңадан килдем дә, тагын шул иптәш тагын сорады сөйләргә, шул теге вакыттагы башлаган сүзне дәвам итегәл дип инде. Бусында да шул халык кабатланды, яздык, ятладым, кирдек дә бер нәрсә хәтердә калмаган, антып битнесен кагыздан укырга туры килде. Менә телевидениедә башланып киткән беренче мизгелләр шулай булды минем. Инде бусы теге шаярып әйтү булса, җиттилеге шунда, телевидение бик тә катлаулы, бик тә авыр эш икәнлеген анда эшли башлаган белдем мин. Ләкин шул ук вакытта телевидение хәзергедән бик нык аерыла иде. Анда синеке бу эш, минеке эш, бу эш минеке, бу эш синеке дип бүлеп тору юк. Анда режиссерлар да, тавыш режиссерлар да, постановщиклар да, операторлар, ут куючылар бөтенесе бергә, бөтенесе бер максат өчен эшлиләр. Тапшыру яхшы булсын өчен диде. Һәм аннан соң тапшырулар бит ул вакытта турыдан-туры эфирга бара. Әгәр дә син кемне дә булса чакыргансың икән, ничәдер көн алда ул килеп инде сөйләргә тиешле әйберләрен, күрсәтергә тиешле әйберләрен әйтеп китә инде. Һәм ул кеше килгәннән соң без ул вакытта Мәскәү каналына вакытлы гына керә идек. Кайберләре ул тапшыруның кичке 7-дә булса, кайберләре төнге 11-дә генә була. Менә шулай ул килгәннән соң ул кеше эфирда сөйләп чыкканчыга кадәр без шунда көтеп утырабыз инде.
Мұның теге бір жақтан ауырлығы болса, екінші жақтан шул жауаплылығы үшін. Аннары тағы нәрсесі бар еді. Мына бұл материалдарны біздің бек нық тикшерейді цензура. Әгер де аз ғана бір сөзін ялғыш жіберсең, аның үшін нұқлап тұрып жауап беруге тұру келейді. Әгер де қызық болса, мына бір сен айта алам, Комс деген завод бар. Аны айтырға ярамайды ол вақытта, чөнки ол хәрби завод. Казанский оптико-механический завод. Аның енді анда эшләнгән оптикалар безнең космоста болды, хәтта Япониядән да килеп алалар иде, шундый завод инде. Менә шушы заводның яшьләре турында, оннан яшьләр турында безнең бер полковник чыгыш ясады, яшьләр редакциясендә эшләгән вакытында инде. Һәм механический завод дип сөйләде ул. Механик заводлар күп, алар турында сөйләргә ярый. Сөйләргә тиеш иде. Ул аны инде оптика-механический дип җибәргән. Менә шуннан соң безнең булды инде икенче көнне мунча керттеләр әйбәтләп менә. Анда цензурага да эләккән, цензорга да эләккән, безгә дә менә шундый җаваплылык. Бу бер яктан караган вакытта кирәк табылгандыр, чөнки теге салкын сугыш заманы, тегесендә ычкындырга ярамый, бусында ычкындырга ярамый, хәтта үзебезнең шу Казан заводлары тирәсендә йөргән шпионнарны да тутулар турында ишетә идек. Шундай җаваплылык вакыт бу хәзерге белән чагыштырырга да мөмкин түгел аны. Чагыштырсаң да яшьләр аны аңламаслар да иде. Сез бит менә без белгәндә инде сез әдәби сәнгать редакциясендә эшлидегез, әйме? Онсына ничек кирип киттегез? Ансына кеше булгачлыгын да җаваплырак эш кушканнар бидеме? Шулай булгандар. Инде ул вакытта шул күпмедер вакыт шактый узак дөресрәге яшьләр редакциясендә эшләгәннән соң әдәби драматик тапшыруларга күчтем чынлап та. Бу әдәби эш белән шөгыльләнү инде мин укыган вакытта, мәктәптә укыган вакытта башланган иде. Шигырьләр язып, шигырь язмаган бала юк та бит инде ул. Кемдер әйткән бит, әгәр дә 13 яшына җиткән вакытта бала шигырь язмаса, аны табибка күрсәтергә кирәк дип лифт алса ялгышмасам. Менә шулай. Инде шигырьләрдә, хикәяләрдә, драматик әйберләрдә язылган бар иде һәм яшьләр редакциясендә эшләгән вакытта әдәбият сәнгать дөньясында кайнап яшәдек без. Ул вакытта беләсезме, менә хәзер инде халык язучылары булып күтәрелгән шәхесләребез, ул вакытта әле яшьләр минем редакция аркылы үтәләр иде. Раул Фәйзуллиннар, Туфан Миңнуллиннар, Разил Вәлиевләр бераз гына соңрак һәм башкалар, Мир Сәид Яруллиннар, Ринат Еникеевләр, алар барысы да безнең яшьләр иҗаты дигән тапшыруда. Аларга шул каядыр яртышар сагать вакыт биреп алар иҗат турында менә шулай сөйләп бара идек инде. Һәм шуңа күрә миңа әдәби драматик тапшырулар редакциясенә күчү авыр булмады. Анда кичкәч инде әлбәттә план бер кадәр үзгәрде, анда эшләү юллары да бер кадәр үзгәрде. Шулай да мин анда инде әзер булып килгән идем бу редакциягә. Менә сезне әйтәләр бит инде әдәбиятчыларыбыз, галимнәр татар әдәбиятына телевизион драматургия жанрларын алып килүчеләрнең берсе ул дип. Әйе, шундый сүз йөри. Татар телевидениесендә телевизион драматургияга нигез салучыларның берсе дип әйтәләр инде. Ул чынлап та анда нигез салучы бер мин генә түгел әлбәттә. Шул ук без Туфаннар белән, Әнәс Хәсәновлар белән берлектә эшләдек. Менә ул телевизион драматургия ул беләсезме? Ул шактый аерыла. Кино драматургиясеннән дә, театр драматургиясеннән дә шактый аерыла. Менә аны сизә белергә кирәк. Сизеп эшләргә кирәк. Әгәр дә инде дисәң, әлбәттә театр өчен язылган пьесаны телевидениедә күрсәтеп була. Кино өчен язылганны инде күрсәтеп булмый. Киноның башка драматургия таләпләре. Телевидениянең тагын үзенә таләпләре менә аның мисалын әйтә алам. Безнең режиссерлыкта Татарстанның халык режиссер түгел. Режиссерыбыз инде телевидениянең баш режиссеры Гали Хусаинов иде. Бер вакытны ул мине бүлмәсенә чакырды да, әйтәмелә ди, Галима апа килгән, Галима Ибраһимова, Россиянең халык артисткасы. Менә Галима апа килгән, Галима апаң килгән, аңа бер спектакль ясарга кирәк ди. Мин аптырап киттем, ничек инде мин ясарга тиешлегә ул спектакльне театрда ясамыйлар, нигә аның башка драматурглар язмый дип инде. Ул әйтә, монда ди татар хатынның образын бирергә кирәк. Ягы яхшы уйларга мен татар хатын ниләр күрми дигән ни бар ул вакытта. Спектакль бара, башка спектакльләр дә бар. Мен әйтәм, нишләп алай икән? Ул әйтә, җыелма образын бирергә кирәк. Менә син уйлалы, дип шулай кыстады да инде. Ничек ризалаштырды дөресрәге. Шуннан соң уйлый башладык, Галима апа белән бергә утырып инде.
Һәм бу татар хатынының образы дип әйткән вакыттан әйтгәндә Нәфисәләрне, Айсылларга биргән мөмкин намус романынан. Әйтеп биргән мөмкин шул Гөлбануларны татар хатын ниләр күрмидән. Аңа кадәр булган образларында биргән мөмкин, хәтта берничә гасырга алдарак та алырга мөмкин. Бәлки берсенә генә тукталыргадыр. Менә шуларда уйлаштык та, әйдәгез без үзебезнең әдәбиятка нигезләнеп эшләнә икән. Димәк, шушы әдәбияттагы образларны берләштерик. Шулай бу Гөлбанулардан башлап, бүгенге көнгә кадәр һәм татар хатынының бөтен дөнья тынычлыкны сөючеләрнең бөтен дөнья конгрессында катнашкан татар хатыны образына кадәр биреп бардык. Бит буларны турыдан-тур эфирга бирә кирәк. Һәм бер шартыннан берсен образга кирип барырга да тиеш Галима апабыз. Әйбет. Менә шулай инде бер минут әйтгәндә 2 минут Гөлбану образында уйный да ул, шул ук арада икенче площадка, икенче сәхнәгә чыгып, башка образга күчәйткәндә Нәфисә образына. Шуларда да бераз гына инде кинога күрсәтеп алабыз. Ул күчеп, яулыгын салып икенче калхак булса да килгәнче, менә шулай әйбет. Менә бу телевизион драматургияның бер тышкы күренеше, ләкин аның ичке күренеше бар. Бу ичке күренеше дигән инде ансы кешенең ичке халатын телевизор караучыга илтеп җиткерергә кирәк. Менә шул синең драматургияңда, синең әсәрендә ул мөмкинлек бирелгән булырга тиеш. Ул мөмкинлек бирелгән булырга тиеш. Теге тоттым да утырдым да сөйләдем генә түгел. Инде сән дә менә Галима апа турында сөйләп киттегез бит, әйме? Менә без ишетеп беләбез, Галима апа бик талантлы һәм бик матур, бик шибәр хатын булган. Шул ук вакыттан да режиссерлар белән дә аяк терәп сөйләшә торган кеше. Менә ничегрәк эшләнде, бәлкем менә искә. Нәкъ шулай. Менә әйтә башлаган идем бит Галима апа белән утырып сөйләштек дип. Язганнан соң Гали Хөсәйновка күрсәткәнче аның белән сөйләшәбез. Инде булмый булай. Яки кара булган бит бу. Миңа шулай кирәк. Шулай итеп инде. Без аңдан телевидениедә сөйләштек. Гайтахиров аның битендә ире, аларның гаиләләрендә барып сөйләштек. Шуннан берсендә дигә Гаябыга инде әйтәм, менә шулай булды дигән. Белмим, Галима белән аның белән сөйләшегез, Галима белән дидем, аның белән сөйләшегез. Чөнки менә ул да күреп тора, аның таләпчән кеше икән. Шунда да таләпчән иде. Һәм бик ягымлы кешене бер дә обижать итмәй, татарча ничек булаларның. Икән кешене менә шулай, менә шундый ханым иде. Ул актриса буларак аны миңа бәя биреп тора алмыйм, аңа бәя бирелгән, ул чынлап торып менә артистка инде. Тормышта яшәүче артистка иде. Һәм менә шу татар хатыны, ул спектакльне исемне татар хатыны дип куйдык. Һәм чынлап торып татар хатынының җыелма образын уйнады, эшләде. Менә шунда инде миңа да бәлки әйткәннәрдер, телевидениедә татар телевидениесендә драматургияга, дөресрәге телевидениедә татар драматургияга нигез салучыларның берсе дип әйткәннәрдер. Әлбәттә миңа кадәр инде анда Туфан Миңнуллин да эшләгән иде. Ул Муса спектаклен ясарлар. Менә әйтергә кирәк, Муса спектакленең соңыннан Туфан үзе әйтте, бу театраль спектакль булды дип. Язылуы. Ләкин эшли аны чынлап торып телевизион спектакль дип эшләделәр. Шул Гали Хөсәйнов куючы булды, Туфан Миңнуллин сценарий язучы, Шәйх Иман Рәсәр буенча. Менә аннан соң Әнәс Хәсәнов, ул балалар редакциясендә өлкән редактор, телевидениега мин алучыларында берсе, килгән вакытта теге юл күрсәтеп җибәрүчеләрнең берсе инде. Менә телевизион драматургия. Ул тылсымлы телевизор күрсәтә дигән яртышар сәгатьлек туаллар өчен тапшырулар эшли иде. Ул чын мәгънәсендә спектакль. Ярты сәгатьлек, анда балалар уйнарга да тиеш, теге тәрбия чараларында күрергә тиешләре бит, һәм башка. Ул теге тотып ярты сәгатьлек спектакль ясау гына түгел, ничек дип әйтим, шушыны караган баланың йөрәгенә үтеп кирерлек әйбер булырга тиеш. Менә телевизион драматургиядан әлбәттә шушындый ук юнәлеш булырга тиеш башка әсәрләрдә, кинода да, сәхнәдә дә әйбет. Ләкин менә телевидение бөтенләй үзенә башка. Инде сабый, менә сез әйтеп киттегез бит, үзегез дә 50 еллап дидегез телевидениедә. Менә мин сезне тыңлыйм да шундый уйга килдем. Татар телевидениесенең бәхете булгансыздыр сез, әйме? Сез бит менә кичкенә вакыттан бирле каләм тирбәткәнсез, сезнең
зыялы нәселдән сез әйме әтиәниләре укытучы дип беләм мин сезне ялгышмасам. Менә хәзер бит инде шундый күренеш әйме хәзерге заманда. Хәзер әйтәләр телевидениедә эшләүче журналистларга: "Эй, аның инде кыяфәте матур, башы эшләми, бик белемле дә түгел инде" дип. Кыяфәте булгач эшкә алганнар дип. Менә сезнең кебек кеше очраклы рәвештә генә телевидениегә килеп эләкмәгәнендә әйме. Менә сөйләп киттегез бит инде күркәм кешеләр турында да шундый 50 ел дәврендә сез шундый татарның татар милләтенең баһадирлары белән эшләгәнсез. Каләмдә тилберәтәсез. Нәрсә әйтмәкче булам? Истәлекләр китабы язасыгыз килмиме? Әллә бәлки ул сезнең язылып ятадыр. Язылып ята ансы дөрес. Аңа чаклы бер нәрсә әйтәсем килә. Әдәби драматик тапшырулар редакциясендә эшләп башлагач, җомга көн кич белән дигән тапшырулар ачып җибәрдем инде. Үзем башладым, үзем автор, үзем алып баручысы. Ул шул кадәр популяр булып китте. Ул вакытта хатлар редакциясендә әйттеләр инде. Менә буй көтеп алалар ел тапшыруны. Шулай булган икән, шулай. Хатлар редакциясендә эшләүче әйтте, менә бу атнада, бу кварталда 12,000 хат килгән иде телевидениегә. Шуның 6,000 җомга көн кич белән тапшыруына дип редакциясенә дип инде. Менә гаҗәп бит инде. Әлбәттә тора ул хатлар кимеде, чөнки хат язу әкренләп бетте бит инде. Менә ул хатларның барысында да шул киңәшләрен бирәләр иде. Бер төрле шунда нәрсәне булса кабатлап күрсәтүне сорар иде, яки нәрсәгә мөрәҗәгать итәргә кирәклеген сорыйлар иде. Һәм бардык бер генә хат килде. Ялгышмасам Баулы ягыннан булды. Нефтчеләр ягыннан. Дөньяда мин ямсыз, ул Сирматов дигәнегез миннән дә ямсызрак. Аны каян таптыгыз? Каян тап алдыгыз аны дип инде. Шунда да мен әйтәм, мин дә кыяфәт белән алай теге балаларны куркытырлык булмаса да, алай бик ягымлы кыяфәтем юк. Шулай булса да без инде теге телевидение. Ана хәзер безнең Мәскәү каналларын карыйк, анда кыяфәт белән әйбәт шактый күңелле кешеләр җитәрлек. Шуңа күрә әйтәм, монда кыяфәт белән түгел, калбың белән бирә торган тапшыруның иштәлеге белән кешене якынайта белергә кирәк. Насыл инде сорау иде әле. Истәлекләр китабы язырга җыенам. Истәлекләр китабы беләсезме? Мин аны телевидениедә эшләгән соңгы елларында мин телевидениедә музей оештырдым. Аны оештырдым дип әйтү инде башлап йөргәнгә күрә генә бер мин генә түгел, башкалар да дөресрәге җитәкчеләр тәкъдим итү буенча менә шул музейны оештырып бетергәннән соң дөрес аны хәзер таркатып бетерделәр ни өчендер. Җитәкчеләр безнең берсе инде музейны оештырдың, китап яз диде инде. Шуннан соң мин инде теге җилләрләнеп китеп проспектын эшләп китердем китапның. Менә шулай булырга тиеш дип инде. Мен ул аны үзе карады да, юк, безгә монда кирәкми, монография кирәк диде. Монография ул беләсезме? Теге заман жанры. Әйтегәндә, менә безнең телевидение, коммунистар партиясе җитәкчелегендә шуны эшләде, шулай эшләй. Хәзер менә хуҗалыклар шулай җитәкчелек итә дип сөйләр өчен ярый иде, яки диссертация язучылар өчен. Ул шуш китапны алып укучылар өчен, телевидениене кызыксынучылар өчен кызыклы булмас иде. Шуңа күрә мин туктадым. Аннан соң инде әкрен-әкрен бирдем. Хәзер дә җыелган материаллар бик күп, ләкин яңадан 80 ел гомер юк бит. Илгереп буламы, юкмы? Менә язгы ажаганнар турында да сөйләшеп китик әле, сезнең бик көчле. Язгы ажаган, онытылмас еллар, Морау Батыр, булар инде безнең классикларыбызның әсәрләренә нигезләнеп эшләгән телевизион спектакльләр. Онытылмас еллар Ибраһим Газиның трилогиясе буенча эшләнде, ул 6 серияле иде. Менә язгы ажаган Мәхмүд абый Хәсәновның язгы ажаганы буенча эшләнде бит инде. Аның тарихы башта үзе мөрәҗәгать итте. Менә шуннан эшләп буламы дип. Мин китапны укып карадым, шул кадәр буталчык язылган китап ул. Аны җире бүлектән тора. Аның менә әле генә бүгенге көн турында сүз бара да, кинәт кенә яңадан бер 50 елга кире әйләнеп кайта, яки алгарак китеп бара. Шул кадәр уңайсыз эшләргә инде укырга. Әйтәм, Мәхмүд абый бу бит менә шулай. Юк, инде син давай үзең кара инде. Менә кара ничектер. Яра, мин карадым, шунда торып әйткән вакытта
Һәм 7 көн бүлектән 7 серия итеп эшләдек инде моны. Хәзер сценарийны язып бетергәннән соң, ул үзе һаман килеп йөри иде. Ул вакытта ул Яшелүзән шәһәрендә яши иде. Мәрьям ханым белән бергәләшеп киләләр иде. Таякка таянып, аның инде хәле бераз авырая башлаган иде инде. Шуннан язып бетергәннән соң алып карады да, бу шул кадәр менә әйтергә дә уңайсыз, күзеннән яшьләрен чыгарып, риза булуын белдерде инде. Һәм менә эшли башлыйбыз дип, режиссер белән бергәләшеп эшли башлыйбыз дип әйткәннән соң, алар китеп бардылар ял итәргә Көньякка. Без менә ул анда киткәч видеога төшерә башлаган идек, кызганычка каршы ул аннан кайта алмады. Анда вафат булды, Фуат Галимуллин аны шуннан алып кайтты инде. Менә шулай итеп, ул үзе әйткән инде, бу мине сезнең бу спектакльне төшереп бетергәннән соң Тукай бүләгенә тәкъдим итәм дип инде. Итәме, юкмы, анда түгел. Аның риза булуында. Һәм чынлап торып, бу спектакль минем уйлавымча инде барып чыкты ул. Аның башына шапкасы дип әйтәбез бит инде. Мин язмышлар дигән бер җыр тексты яздым, һәм аңа Рәшит Абдуллин композитор иде, вафат хәзер, музыкасын язды. Ул кадрда күренмичә генә җырлый инде, башкара инде. Бу бәхетле җыр булып чыкты. Аны кемдер безнең нидә сәхнәдә уздырган иде, җитәкчеләр җырлый дигән, анда район җитәкчеләре, ниләр башкарлар инде үз һөнәрләрен күрсәтәләр иде. Ул вакытта район җитәкчесе булып эшләгән Марат Гатович Әхмәтов, хәзерге безнең авыл хуҗалыгы министры, шул җырны җырлады инде. Җырлаган. Мен үзем күрмәдем, җырлаган, соңыннан гына күрдем. Ягъни без шулай бит. Гафу, бер сорау булгачтан дәвам итик. Әмма Мырау Батыр телевизион спектакле. Ул бит Нәкый Исәнбәтнең 2 битлек кенә шигыренә нигезләнеп эшләнгән. 2 битлек шигырьдән 12 серияле эшләргә кирәк. Шуңа күрә аның инде каядыр 90% булгандыр инде. Алай дип әйтергә мөмкиндер. Уйлап чыгарырга туры килде. Анда бит уен кирәк, балаларны җәлеп итәргә кирәк. Аннан соң тәрбия чарасы булырга тиеш ул. Теге сугыш чарасы түгел, хәзерге каналларда күрсәтәләр, балалар сугышта катнашып җитәләр, бер-берсен үтерешәләр, әллә нәрсәләргә барып җитәләр. Әмма бу тәрбия чарасы булды. Чынлап та бу шулай барып чыккандыр. Укытучылар әйтәләр иде, татар теле укытучылары, безнең балаларыбыз шушындагы Мырау Батырдагы образларны мин Мырау булам, мин Аю булам, мин булам дип үзара сугышып талашып бетәләр, уйныйлар дип инде. Шулай барып чыккандар. Һәм чынлап та аның белән бу спектакльне карап беренче буын балалар тәрбияләнеп үстеләр инде. Әле Күрсәтәләр бит әле хәзердә. Күрсәтәләр. Хәзердә күрсәткәннәр, хәзердә күрсәткәннәр. Менә шулай күп серияләр дигәннәр инде. Тагын нәрсә икән? Онытылмас еллар. Онытылмас еллар, ансы турында озаклап сөйләп торырга кирәк мидә торгандыр инде. Булар сөйләп торгандыр. Онытылмас еллар ул теге Совет заманында Октябрь революциясенең казанышларын күрсәтергә кирәк иде бит инде. Һәм менә шунда шул трилогия буенча ул эшләнде инде. Монда икесенә дә икесенә дә бу әсәрләрнең уртак булган бер нәрсә, телевизион итеп эшләдек, икесендә дә алып баручылар бар. Алып баручылар. Нидә Онытылмас елларда безнең Ринат Таҗетдинов алып баручысы булды. Ни өчен бу кирәк менә? Әлегә дә баягы безнең телевизион драматургия дигәнебез. Ничектер бер-берсеннән тоташтырырга кирәк буларны, онытылган вакыйгаларны бер-берсенә китерергә кирәк әйбит. Ул инде мин генә уйлап чыгарган әйбер түгел, ул вакытта шундый алым үзәк телевидениедә дә популяр иде. Анидә Бариев язга чагында, бусында инде Фатулли менән алып баручылар булдылар инде. Инде сабый менә тыңлап утырам, сезнең бит инде бихисап телевидениедә хезмәтләрегез, әллә кайчан инде Сталин премиясе биреләр теге заманда булса. Мин юкка гына сорамадым менә юбилей турында. Миңа калса сезнең менә яңа гына китабыгыз чыкты бит. Рубагыйлар турында. Шул китап сез укып китмәкче идегез безгә. Рубагыйларны укырбыз, әле менә Сталин премиясе башта. Сталин премиясын алу бик җиңел эш түгел икән шул. Гомер абый башы миңа бит инде ниләр бу әдәби драматик редакциядә дә нәфис тапшыруларын башы редактор эшләгән вакытта да язучылар белән һәр вакыт көн сайын очрашып торырга туры килде. Менә Гомер абый Башировның 85 еллык иде микән ул
аның белән тапшыру ясыйбыз инде. Шуннан аның өендә сөйләшеп утырган вакытта, һәркем дә кызыксына Сталин премиясын алу турында инде. Монда мин хәзер аны кабатлап торам, бәлки кирәгрәктер, чөнки ул күпләргә билгеле. Монда бер көнне ишеттем, Советский татарий газетасына мине пыр туздырып, шушы намус романын пыр туздырып мәкалә әзерлиләр икән. Һәм шул көнне партия өлкә комитетына Сталин шалтыраткан. Да Birinci sekreter ide yok, ikinci sekreter koyadır nida, çünkü yazgı şaşıga әзерлек бара, шунда районларга чыгып киткәннәр. Üçüncü sekreter әйтәләрендә, менә хәзер сезнең белән иптәш Сталин сөйләшер дип инде. Шуннан соң без калтырап төшә инде, курка, bütün материалларны әзерли башлый, yazgы шаşыга әзерлек буенча шул турда сорар дип инде. Сталин турдан туры сүз башлый, нишлә сез ниме намус романына мы, әллә Баширов романына диме? Сталин премиясына тәкъдим итәсез, нигә итмисез? Дип әйтә. Турдан туры Сталин ишеткәне без бу шәбләбез, 40 кеше бит инде. Шуннан мин бу калтырап төшә инде. Яни тегеләй булай итеп, ярар, сез итмәсәгез, без үзебез дә итә алабыз аны дип трубканы куйган дип сөйләде. Менә бу дөреслеккә күпме теге туры килә торгандыр әйме. Ләкин һәр хәлдә бу Гомарави менә инде башка юлларда сөйләгәне бар, матбугатта да бу турыда чыкканы бар. Менә шайтып Сталин премиясын алу ул бик җиңел түгел. Монда менә безнең бу тапшыруларны эшләгән вакытта да шул кадәр күп каршылыклар белән эшләргә туры килә иде. Беренчедән теге худсовет дигән нәрсә бар. Худсовет кабул итми ишкына материалны. Ләкин кабул итмәсә, соңыннан барып худсоветта тәкъдим ителгәнне карап эшкәртеп бирәсең. Синең белән эшләргә тиешле режиссер, аның белән килешеп бетмәй. Яки бу әйберне сәхнәгә, экранга әзерләр өчен материаллар җитеп бетмәй. Акча аз, техник аз, менә шундый кыенлыклар бар инде. Бик күп була иде. Шуңа күрә язылган әйберләрнең дә яртысы аның әле хәзердә сукның астында дип әйтәләрме? Менеке өстәл астында яталар. Менә ул архивның язмышы телевидениедә. Телевидениедәге архив безнең телевидениедә фондка язып калдыру 73 елны башланды. Ягъни мин эшли башлаганнан соң 10 ел үткәч. Бу беренче язма Баһадирлар Погодинның не буенча татар театрында, Камал театрында куелган спектакль. Аклы каралы Шәүкәт Бектимиров Ленинны уйный, Ленин образын уйный. Һәм менә шушы спектакльне язып алып калдырдык инде. Беренчесе черно-белый, аклы каралы төстәге. Шуннан башлап безгә ел сайын инде квартал сайын бирәләр иде 2 сәгать язып калдырырга мөмкин. Ләкин ул бик аз 2 сәгать. Ул бер спектакльне дигәнчә, хәтта бер спектакльне тулы чыгара алмыйсың. Шуңа күрә кайбер ниләрне, кайбер спектакльләрне 2 кварталга, ягъни яртышар елга сузылып килә иде. Менә шулай әкренләп туплый башладык. Менә башырак булышы эшләгән елларда безнең инде илдә булганчык шырлар башланган иде бит инде. Үзгәртеп корулар. Тегесе бусы чынлап торып та, менә акча да җитмәй анда теге ниләгә кризис та башланган иде бит инде. Спектакль күрсәтү әлегә дә баягы 2 сәгать нигә кварталга, елга 8 сәгать спектакль. Менә без Шамил Зиннурович Закиров белән Татар театрының директоры бит ул вакытта. Без аңа бик дустана мөнәсәбәтләрдә яшәдек инде. Килешеп, һәр нәрсәне килешеп сөйләшә идек. Аларның реклама биргән акчалары юк. Безнең спектакль сатуларга акчабыз юк. Тотабыз да үзара сөйләшәбез. Әйдә Шамил. Әйдә инде сулай әйтәбез. Ул бер тапшыруга әлегә дә баягы җымкан кешеләрнең тапшыруларына театрга кирәк булган әйберне реклама формасында итмичә бирәбез. Кеше карый торган әйтеп, һәм ул шуның вакытта ул рекламада була. Аннан соң спектакльне акча түләмичә генә алабыз да язып барабыз. Һәм менә шул вакытта хәзер түгел генә кайсы ел икәнен хәтерләмим. 8 сәгать урынына 32 сәгать спектакль язып калдырганбыз. Бу бит инде зур иде. Һәм ал фондка калдырыла. Аннан соң фондка калдыру өчен дә безнең техниклар ул кадәр пленканы бирмиләр. Аннан соң да хәйләгә керә идек. Ничә китап әйдәлә иптәш инженер анда, баш инженер. Бу спектакльне без тагын кабатларга тиеш.
Алар әйтә инде 2 атнадан соң кабатлайсыз, 2 атнадан соң пленканы сүртәбез. Ул башка тапшыру язарга кирәк дип инде. 2 атна тотыйк әле, тагын 1-2 ай тотыйк әле. Ярар, әйдә, инде торсын инде. Инде сатып торсын 2 айдан. Ләкин анасын сүртербез. Ул 2 айдан соң аны оныта. Без тотабыз әйбәтләп, тиз генә фондка күчереп куябыз. Шуннан соң фондка күчергәч бу кайберләрне сорыйм теге вакытта пленка, аны бит без күчердек. Ярарын алабыз. Ул да күзен җима белә, хәлне аңлый бит инде. Менә шайтып шундый кыен хәлләрдә дә без фондка нине саклап калдырдык инде. Бик күп спектакльләрне, бик күп язмаларны, ул вакыттагы җырчыларның язмаларын, Азат Аббасовларны, Венера Шариповаларны да, хәтта Зифа Басированың да 3 концерт номеры әле саклана. Зифа Басированың да инде киткәнне кайчан. Ошлай. Ләкин кызганыч, әлегә дә байга бераз гайбәт булыр инде. Безнең менә телевидение 2-гә аерганнан соң, ГТРК һәм ТНВ-га аерганнан соң, ул элекке язмаларны, аларның форматы кадр 3PM дип аталайды. Широк, киң пленкадагы. Шул пленкаларны без инде күчерә башлаган идек. Хәзерге заман ниләрне шактый өлешен ремонт вакытында дигән булып подвалга төшереп куйганнар. Ярамый бит инде ул магнитофон, магнит пленкасы, магнит тасмасы подвалда дымны урында яшый алмый. Шайтып анда бик күп әйберләр безнең харап булды. Бусы инде нигә 48 кирәк килмәсәгез юк дигән кебек, бусы гайбәт булды. Шулай да барыбер хәзер дә нидә 2 телевидениедә, ТНВ-да, ГТРК, дәүләт телевидениесендә шул вакытта эшләгән 40 ел буена язылган язмалар белән әле дә бусы файдаланалар әле. Телевидениедән китәсе авыр булмадымы? Авыр, ул инде авырлык булды инде аның бер кадәр. Китәсе килми. Телевидениедән түгел бер кешенең эшеннән китәсе килми. Ләкин мин кинәт кенә китмәдем. Ялга чыгып бер ярты ел эшләгәннән соң ук чакырып алдылар. Фондка тапшырылган тапшыруларның картотекасын эшләргә. Менә шулай карап утырып аларны инде. Анда монтаж битләрен ясап шунда, анда кем катнашкан, кем әсәре бу, кайчан язылган, кем башкара. Әйтегәндә менә җырлар башкарылган. Башкарусын кем икәнен беләбез. Аның җырның автор язылмаган, композитор язылмаган. Ул кеше үзе хәзер исән түгел. Менә аларны кайын белергә кирәк. Шул ук җырны кемдер башка кеше башкарган, аңа шалтыратып, нитеп, хәтта Уфага, нигә Сибир шәһәрләрендә шалтыратып белешергә туры килә иде. Менә шулай итеп аларның байтагы хәзерге форматларга күчерелгән. Менә бу җыентыгызны ничегрәк җыйнадыгыз? Сез монда мәхәббәт турында да шактый гына бар, кызларга багышланганнары да шактый. Бу Без телевизордан ничектер кырысрак кеше итеп күз алдыбыз. Ә монда сез бөтенләй егетләрчә язгансыз. Телевидениедә шулай булмыйча мөмкин түгел. Аннан соң монда тупланган әйберләр, бу 99 шаяру, исем үк 99 шаяру. Аны инде Рыбагый дип атау да бик дөрес түгелдер. Шул жанрда язылган булсалар да алар күбрәк шаяру белән язылганнар. Аннан соң монда тупланган әйберләр, алар минем гомер буена килгән әйберләр. Кайсы бер куплеты бер 20-30 ел элек искә төшкән, ул куплетның яртысы хәзер килеп чыккан дигән кебек, менә шулай бара инде. Аннан соң хәзер ни өчен чыкты бу китап, менә анысы бар. Безнең бит үзгәртеп құру заманы башланганнан соң 30 еллап вакыт үтте. Әле хәзердә шушы чорны чагылдырган әсәр татар әдәбиятында юк, урыс әдәбиятында да юк. Шушы заманның геройлары булган образлы әсәр юк. Аннан соң беләсезме, Шәүкәт Галиев балалар өчен нинди шаян шигырьләр яза иде. Камил Афзал, сатирасы несе. Алар билсе дә юк хәзер. Менә мондай сатирик әйберләр, юмор әйберләре, алар нәкъ менә шу үзгәртеп коруларда вакытында килеп чыккан кыенлыклар заманында булырга тиеш. Кеше бер куплетын укып булса да җылмаерга тиеш. Аның күңеле күтәрергә тиеш. Мин дә шуларны уйладым да инде. Әлтеге менә башланган беренче багышланган беренче куплет белән соңгысын укып күрсәтим әле. Багышлавында инде. Бу юлларны укып кара, Рыбагыймы? Рыбагыйлар язарга мин бер сантыймы? Язганымны укып аңламасаң, гаепләмә пләш башлы бу сабыйны.
Шулай дип башлап җибәрдем дә инде. Төгәлләгән вакытта сезнең өчен яздым әгәр бу китапны. Китап сүзе булыр һәр чак бик хикмәтле. Берәү укыр да елмаер, берәү әйтер, ниләр язган, кара инде бу тинтәкне. Менә шулай итеп, бу әсәрләрне, бу куплетларны язуның, туплауның мәгънәсе, сәбәбе дөресрәге, менә шушы хәзерге заманда укучылар бераз карап елмайсын әле дигәннән иде инде. Анда әйткәнемчә, төрле еллардагы әйберләр бар, төрле еллардагы менә шушы китапны язар өчен менә дип язылган бер куплет та юк монда. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.